Сәлем, минем нәни дусларым. Сезне безнең пластилин мастер-классыбызда күрергә бик шатмын. Дуслар, мин никтер арыдым әле. Бер дә хәлем юк. Ничек уйлыйсыз? Миңа ни эшләргә? Әйе, миңа витаминнар кирәк. Тик аларны кайдан алырга соң? Әлбәттә, татлы һәм сусыл җиләк-җимешләрдән. Шуңа күрә җәһәт кенә сары, шәмәгә, кызыл, кызгылт сары, яшел һәм көрән төстәге пластилиннарны әзерлә. Алар янына пластик кискеч һәм очлагыч таякчык та куй. Ах, нинди матур төсләр. Аларга карауга минем кәефем күтәрелде һәм хәл кереп китте. Мин яңадан эшкә әзер, шуңа тизрәк кирәкле төсне алыйк та җиләк-җимешләр әвәләргә тотыныйк. Достым, син безгә кояш яктыртканда организмда көчле һәм гайрәтле булып үсәргә ярдәм итүче D витамины бүлеп чыга икәнен белә идеңме? Менә шулай. Шуңа без ясаячак беренче җиләк-җимеш кояш төсендә булачак. Беренче шитеп без сары пластилинны 3 өлешкә бүләбез, икесен кырыга алып куябыз, өченчесеннән озынча деталь әвәлибез. Аннары бармаклар белән детальны бераз гына бөгәбез, һәм аны өчче бераз киңрәк булган банан формасына кертәбез. Әйе, без дөньядагы барлык маймыллар үлеп яратучы банан әвәлибез. Минем яклары туры пычмаклыкка охшаган менә шундый деталь килеп чыга. Достым, синең барып чыгамы? Бик яхшы. Кара, мин ничек эшлим? Безнең тагын 2 сары пластилин кисәге калды, һәм без аны җитез генә бармакларыбыз ярдәмендә бананга әйләндерәбез. Әвәләүне дәвам ит, достым. Бик беләсегез килсә, бананнарда безгә елмаю бүләк итүче шатлык витамины бар икән. Әле тагын бананнарда безнең корсакларыбызны да елмаерга мәҗбүр итүче файдалы маддәләр һәм шикәрләр дә бар ди. Менә шундый гаҗәеп кояшлы җиләк-җимеш килә безгә. Азия, Африка һәм Көньяк Америкадан. Мин уларда 3нче бананымны ясап бетердем. Һәм аны туганнары янына җибәрәм. Чөнки бананнар пальмаларда аерым-аерым түгел, бәйләм булып үсәләр. Бу бәйләм тәлгәш дип атала. Менә шулай итеп әвәләп кенә калмыйча, без яңа сүзләр дә өйрәнәбез. Бананнарны ясап бетерү өчен көрән пластилиннан 3 кечкенә шарчык яса, һәм аны һәр бананның очына беркет. Афәрин. Хәзер бананнарны тар очлы башлары белән үзара тоташтырабыз, тоташкан урынны тигезлибез һәм урта өлешендә таррак итәбез. Аннары җиләк-җимешләребезне матур итеп кәгазь битенә урнаштырабыз. Һәр банан да яхшылап күренеп торсын. Ничек тәмле күренәләр. Достым, син кызыл төстәге нинди җиләк-җимешләрне беләсең? Помидор дисеңме? Бу бит яшелчә. Җир җиләге, амансы җиләк. Мин үзем бик тә кызыл алмалар яратам. Аны әвәләү өчен тигез кызыл пластилин шарчык кирәк. Тигезе юк икән, җәһәт кенә учларың белән әвәләп ал. Түгәрәк детальны әлегә читкә алып куй. Хәзер яшел пластилиннан яфрак әвәлә. Моның өчен башта шарчык, аннары озынча яссы деталь яса һәм бармакларың белән ике яктан да тарай. Аннары крем пластилиннан таякчык яса, алма шуңа эләгеп тора һәм ул җиләк-җимеш сабагы дип атала. Бу деталь бер очына таба киңәюче озынча кисәк. Буларның барысында алмаган ничек беркетергә икән? Җавап гади. Ярдәмгә 3 таякчыкны чакырабыз, алмада кичерәк чокыр ясыйбыз һәм таякчыкны шунда кертеп утыртабыз. Бер ягына яфракны беркетәбез. Менә шулай пластик кискеч белән яфракта сызыклар сызып чыгабыз. Алмабыз инде әзер. Ихтибар, хәзер табышмак әйтәм. Үсә бакчада шәмәгә тәлгәш, ашыйсы килә аны күргәч. Үзенең төсе белән бакчаны бизи, авызга алып капмый күңел түзми. Я, бу нәрсә? Әйе, достым, бу виноград. Хәзер без шәмәгә пластилиннан бик күп итеп кечкенә җиләкләр ясаячакбыз. Алар бергәләшеп зур виноград тәлгәшенә әйләнәчәкләр. Моның өчен пластилиннан кечерәк кисәкләр чеметеп ал, шарчыклар әвәлә һәм аларны читкә куеп бар. Виноград төренә карап төрле төстә, шулай ук төшле дә, төшсез дә булырга мөмкин. Сүз уңайыннан виноградның үзен генә түгел, яфрагын да ашыйлар. Алардан тулма, голубцы әзерлиләр. Киптерелгән виноградны исә йөзем дип атыйлар, һәм аны күп кенә камыр ризыкларына салалар. Безнең ничә виноград килеп чыкты икән? Саныйк әле. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Ого, нинди уңганнар булганнар без, Хәзер бик тә игътибарлы бул. Без виноградны тәлгәш итеп җыячакбыз. Башта бер-берсе белән 4 шарчыкны тоташтыр. Аннары астка һәм өскә икешәр виноград өстә, соңрак шарчыкларны шул рәтләр өстенә беркет. Калган виноградларны килеп чыккан конструкцияга ничек ошый, шулай беркет аласың. Төрле зурлыктагы виноградлар ясау өчен шарчыкларны икегә бүл һәм аларны бармакларың белән әвәлә. Булдырасың, дустым. Тәлгәш виноград агачына нәрсә белән ябышып тора икән соң? Әйе, җимеш сабагы белән. Без ул сүз белән алма вәләгәндә очраштык инде, шулаймы? Сабак ясау өчен яшел пластилин кисәге ал. Аларның һәр кайсыннан озынча кисәгә вәлә һәм чираклаштырып детальләрне виноградка беркет. Очларын үзара тоташтыр. Менә шулай. Менә булды. Ничек матур килеп чыкты, әйеме, дустым? Афәрин. Абау, агач таякчык кызгыл сары шарчыкка һөҗүм иткәнме соң? Юк, дустым, очлы таякчык аны тишкәләми, аңа рәсем төшерә. Чөнки мандарин кабыгы нәкъ шундый. Минем арттан кабатла, дустым. Иң мөһиме, тишекләр артык тирән булмасын. Шуңа кызгыл сары шарчыкка артык каты баскалама. Мандариннар тәмле генә түгел, бик файдалы җиләк җимештә. Чөнки аңарда без авырмыйча рәхәтләнеп йөрергә, сикерергә җитәрлек С витамины бар. Шуңа күрә мандариннар аша, минем гаҗәеп дустым. Пластилин җиләк җимеше әзер. Хәзер очлы таякчык белән мандаринда тишек ясыйм. Аннары күрәм пластилиннан җимеш сабагы, бер ягы тар, икенчесе киңрәк булган озынча деталь әвәлим. Сабакны мандариндагы чокырга урнаштырам, аны бераз борам, һәм аңа яшел пластилиннан ясалган яфракны беркетәм. Ул кечкенә тамчыны хәтерләтергә тиеш, ярыймы, дустым? Булдырасың. Хәзер детальне ул дулкынны хәтерләтерлек итеп. Burada аны җиләк җимеш сабагына беркет. Безнең витаминга бай һәм сусыл җиләк җимешләребез әзер. Син алар белән үзеңнең курчакларыңны һәм роботларыңны сыйлый аласың. Мин әлегә сезнең белән сау булышам.